Китәм, безнең биләр сәләтле, сәләт биләрле дигән кичке чара узды. Бик тәшәп узды, чөнки беләсез, менә алар кичә беренче көн монда килде. Әмма дә ләкин кичке чара узган вакытта бик шәп атмосфера булды. Алар ничектер шулай берләштеләр. Менә беренче көн алар берләштеләр. Без алар өчен интерактив уеннар ясадык. Һәм инде шундый һәрбер аланга 10 алан безнең бу форумда 10 бирим ясадык. Һәм һәр биремне алар үтәделәр. Һәм аннары соң безнең булды open air, без бийдек, без җырладык. Беренче көн бик шәп үтте, икенче көндә бик шәп үтә дип әйтә алам. Беләсез, менә кичке чара турында без сезгә әзерләдек шундый кечкенә генә репортаж. Һәм хәзер әлегә әйдәгез карап үтик, ничек безнең кичәге кичке чара сәләт биләрле биләр сәләтле узды. Димәк, карыйбыз. Аплодисменты российскому движению школьников и соляту. Получите удовольствие от этих 5 дней. Ответ услах. Алгагана. Начало вашей смены. Менә шулай узды безнең кичке чара. Шәп атмосфера булды. Һәм хәзер сез шуны үзегез дә күрдегез. Менә шундый видеоролик. Һәм комментарийлар язалар безгә. Ислам абый, сәлам. Всем привет, всем огромный привет. Красота пишет. Я думаю, что это касается конкретно видеоролика, который отчет прошлого вечернего мероприятия. Минем кызым Мулька Диляра Замалединова у вас отдыхает и развивается. Рахмат сезгә. Сезгә рахмат, бик зур. У вас моя лучшая подруга Инзиля Фахруддинова отдыхает. Сарманга сәлам җибәрәләр. Бу Сарманнан мин бит сорадым, кем кайдан. Бик драйвово сездә ди Рафис. Димәк, комментарийлар Әдип Әлмир безнең белән. Әдип Әлмир, сезгә зур сәлам. Һәм инде нинди бүләк? Әйдәгез, мин бүләкне күрсәтәм. Иң креатив, иң шәп комментарий өчен бүген менә шундый Сәләт Стордан булачак шәп шәмәхәт өстәге футболка. Уятабыз без аны иртәгә, әлегә көтәбез сездән комментарийлар. Бик зур рәхмәт. Һәм хәзер инде безнең булачак сәхифә, ул да булса сәләтле кунак. Димәк, дуслар, сәләтле кунак сәхифәсе бүген биредә Татарстан Республикасы Студентлар Лигасы президенты. Сәләттә ул абыйны, ул егетне барысы да минемчә белә. Ул да булса Руфат абый Кыямов. Руфат абый, ишетәсеңме безне, күрәсеңме безне? Сәлам, Ислам абый, сәлам, биләр форум. Сәлам, Руфат абый, кайф ничек? Шәп, алдагы хәй, монда рәхәт, шуны белхәй. Традиция безнең һәр вакытта шулай булачак. Әмин шулай булсын дип. Алдагыл, рәхмәт. Рәхмәт сиңа. Беләсең, әйдә башта әз генә синең белән сөйләшеп алыйк. Сиңа берничә сорау без әзерләдек. Аннары соң синең белән бер кызыклы уен уйнап алабыз. Әлегә әйдә сораулардан башлыйк. Әйдә Лига студентов турында әз генә сөйләшеп алыйк. Менә студентлар лигасы оешмасы. Менә әлегә бу моментта хәзер сез нәрсә белән шөгыльләнәсез? Нинди шундый актуаль, кызыклы проектлар бара хәзер? Хәзер һәрбер студент сессияны биреп, һәр каникулларда, но без студентлар лигасында һәр вакыт эштә, без хәзерге моментта Лига форум дигән проектка әзер бара, һәм дә инде Алла бирсә, бәлки биләр белән бергә шуны ясарбыз. Хәзер шулай ук көзге проектларга студент года, транспортный грант, һәм дә инде техникумлар һәм колледжлар студентлары өчен
достижение года деген премия сентябрьга біз планлаштырабыз. Шуңа күрә эш күп, жейде студентлар каникулларда, а біз һәр вакыт эштә, һәр вакыт тистимта. Афәрин Руфат абый, афәрин генә әйтә алам. Әйдә менә хәзер син әлегә студентлар лигасы президенты, син бит әле сәләт аланы директоры да булган идең үз чакта. Ул рухият аланы, дөрес әйтәм мин бит. Рухият аланы, бәлкем тагын ниндер аланнар булгандыр. Менә шундый сорау. Сәләт аланы лиловая, понтовая, рухият. Димәк, сәләт аланы директоры һәм студентлар лигасы президенты булуның охшаш яклары бармы, һәм шулай ук аермалы яклары бармы? Менә син безнең бит лидер форум лидер буларак нәрсә әйтә аласың? Нинди охшаш яклары һәм аермалы яклары? Сәләт сабага, сәләт рухияткә. Шул студентлар лигасы президенты буларак һәм дә инде сәләттә директор буларак ул охшаган рольлар, охшаган позициялар, чөнки бер генә аерма бар, ул сәләттә балалар, студентлар лигасында студентлар. Һәм дә инде һәр вакытта лидер булып калырга кирәк, һәм һәр вакыт менә сәләт биләр җыя бит һәр вакыт балаларны. Шулай ук студентлар лигасында без студентларны җыеп, бергә шундый максатлар куеп, алтын студентствога барырга. Начаррак. Ишетәсеңме безне, Руфат абый? Әлегә мин сине ишеттем, менә соңгы җөмләң ниндер монда у нас технические неполадки, әзме Руфат абыйны без әлегә ишетмибез. Руфат абый безне ишетә микән, юк микән? Руфат абыйсы? Сәлам, ишетәм мине, ишетәсезме? Әйдә яңадан. Юк, әйдә менә соңгы җөмләне ишетмәдек. Сәләттә булган өлкән айдаманнар һәм директорлар бер каяда рушатныши не пропадут. Шуңа күрә студентлар лигасында президент буларак мин һәр вакыт үземнең практикада һәм опытны, шундый тәҗрибәне сәләттән алып, сәләттә чөнки барыбыз да үсәбез, һәм дә инде охшаган сурәттә шулай бергә эшлибез. Рәхмәт, Руфат абый. Һәм инде соңгы сорау, кыска, төп эш лидерга хас булырга тиеш сыйфат. Менә синең уйлавыңча, нинди сыйфатлар ул? Минем уйлавымча ул сабырлык, терпение. Һәр вакытта лидер ул сабыр булырга тиеш. Икенче сыйфат ул аңлатып, то есть аңлату белү. То есть һәр үзеңнең сүзеңне син аңлатырга тиеш. Шулай дөрес итеп аңлатырга тиеш. Дөрес итеп аңлатырга тиеш. Чөнки командага берәр нәрсә әйтсәң, берәр задача куйсаң, ул команда аңламаса, син куйган максатларга килә алмыйсың. Чөнки нәтиҗә өчен син җаваплы. Дөрес. Һәм дә инде өченче сыйфат ул һәр вакыт алга карап бару. Чөнки алга карамасаң, син үзеңнең максатыңны куйсаң, то есть куясың бер датага, дедлайн буенча. Аннары алга карамасаң, анда бер баррикадлар була, ниндидер проблемалар килә ала. Шуны менә проблема килгән вакытка хәтлек карап, команда белән җыелып, решение табып, шул уже син әзер булачаксың киләсе проблема, сораулар булса. Шуңа күрә менә бу эш сыйфат, ул аңлату белү, ул сабырлык һәм алга карап барырга. Рәхмәт җавабың өчен. Спасибо за такой развернутый ответ. Хәзер инде беләсең, менә комментарийлар язалар, һәм бер комментарий шундый: 32 август дигән. 32 августа. Ты понимаешь, о чем речь? Аңлыйсың? Конечно.
Конечно. Немножко коснемся КВНовского твоего прошлого. Давай, у нас, ну, такие серьезные вопросы, можно сказать, были. Сейчас немножко уйдем в сторону юмора. Сен бит инде КВН уенда озак еллар дәвамында катнаштың. Шул уйдан хәзер мин сиңа әйтәм җөмлә, ә син кызык рәвештә аны дәвам итәргә тиеш. Я говорю начало предложения, а ты, ну, постарайся смешно, или вот первое, что в голову пришло, можешь сразу ответить. Все, только сразу предупреждаю, 5 лет, 5 ел, мин... Тәҗрибәсез КВН. Тәҗрибәсез. Шуңа күрә, әзер булыгыз. Bunday плоский шуткалар, һәмдә инде бәлки просто тәкъдим итәчәкмен бер сүз белән. Рубрика Руфат абыдан плоские шутки. Ярый, китек. Парижда яңа сәләт аланы ачылды. Аның исеме Сәләт. Круассан. Оп, Сәләт круассан минем шәп исем. Киләсе елны форумда яңа арт-объект булачак. Ул Ушак. зур ушак. Ярый шәп. Минем шундый вариант иде. Зур кысты бургер. Монда бит үзең беләсең, түбәтәй, бәлкем шундый арт-объект. Анда эшпешма булга тишинде, кысты бургер ул биттеге. Бүтән җирдән, Кыстыбыйдан. Димәк, киләсе. Палатка, ушак һәм Шашлык. һәм шашлык. Әйе. Сәләт лайфның киләсе чыган. Яңа кичә. Палатка, ушак һәм шашлык. Әйе, шундый кичке аш кичәсе. Сәләт лайфның киләсе чыгарылышында булачак яңа рубрика һәм аның исеме булачак Омтылыш. Һәм соңгысы минем әби әйтмешли. Һәр вакытта ашап йөрегез. Һәр вакытта ашап йөрегез. Әлбәттә, энергия кирәк, көч кирәк, шуңа күрә һәр вакытта ашап йөрегез. Руфат абый, бик зур рәхмәт сиңа безнең белән туры эфирда булганың өчен. Рәхмәт, спасибо. Рәхмәт сезгә, сәламнар һәр бер кешегә, сәләткә. Сагындым. Алла бирсә күрешербез. Сагындың, димәк, көтәбез сине кунакта. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт, Руфат абый Кыямов безнең белән булды. Татарстан Республикасы Студентлар Лигасы президенты. Рәхмәт. Менә шулай сөйләшеп алдык, көлеп алдык та. Һәм әлегә әйдәгез әз генә комментарийларны укыйк, чөнки алар әз генә булмас, чөнки алар күп. Сәлам, Бөгелмә районы, Карабаштан. Хәзерге вакытта минем кызым Гүзәлем сәләттә. Дип язалар безгә, аңа яңа дуслар очратырга телим. Минем улым 8 августта бара, Алла теләсә бик көтәбез. Шулай ук, демәк инде бу киләсе форум турында сүз бара. Благодарим вас за организацию. Наши дети впервые здесь, они в восторге. Мы очень счастливы, мы очень рады, что они в восторге. Руфат абый, сердечки тебе шлют, продолжает. Спасибо за ваш комментарий. Әлмәттән минем улым ял итә, аңа бик ошый. Шулай ук ютубта язалар, эфирыгыз гадәттәгечә шәп. Зур рәхмәт сезгә, спасибо вам, что вы с нами в прямом эфире. Предлагаем вам поделиться ссылкой на прямой эфир, если вы сейчас смотрите, чтобы нас еще больше зрителей смотрело. Демәк инде без дәвам итәбез. Хәзер менә без Руфат абый белән бергә сөйләштек сәләт турында, форум турында. Һәм инде белгәнегезчә, сәләтнең бар низамәтләре, ул да булса 8 низамәт. Минемчә барлык сәлкеш, барлык әйдәман, барлык аланнарының директорлары ул низамәтләрне белә. Кемдер, бәлкем кем бу туры эфирне карый, аларны белми. Хәзер инде шул 8 низамәтне безгә сәлкешләр әйтә. Димәк, карыйбыз, тыңлыйбыз, истә калдырабыз. Сәләт ул фән һәм белем, иҗат һәм рух мөхите. Тәнкыйть безнең алым түгел. Безнең алым анализ, иҗат һәм үсеш. Бергә без сәясәткә кушылмыйбыз, әмма сәясәт безнең һәр кайсыбызда һәм һәр кайсыбыз сәясәттә булырга мөмкин. Сәләт мөхитендә инглиз теле, ипи, рус теле, су, татар теле, һава. Сәләт тәрбия бирү мөхите, ләкин тәрбиясезне төзәтү мөхите түгел. Без яхшылыкка тартылып үсәбез, начарлыктан этәрелеп түгел. Димәк, шулай итеп, без ишеттек сәләтнең низамәтләрен 6 низамәт, мин 8 дип әйттем. Минем математика буенча мин 70 балга егә бердем, шуңа күрә гафу итәрсез. 6 низамәт, минемчә бәлкем сез аларны истә калдыргансыздыр дип ышанып калабыз. Инде барлык айдаманнар, сәлкешләр ул низамәтләрне белә. Димәк, дәвам итәбез, хөрмәтле дуслар, кабатлыйм. Көтәбез сездән күбрәк комментарийлар, күбрәк лайклар куйыгыз һәм исегезгә төшерәм. Иң яхшы, иң креатив комментарий өчен без бүләк уйнатабыз. Ул да булса Сәләт Стордан
матур шәмәхәт өстәге футболка. Ә безнең туры эфир дәвам итә. Һәм хәзер безнең сәхифә сәләтле кунак. Димәк, янәдән сәләтле кунак сәхифәсе биредә Татарстан Республикасында Россия мәктәп укучылары хәрәкәте координаторы Руфина Раззакова. Руфина, исәнмесез, здравствуйте. Здравствуйте, здравствуйте. Очень приятно. Спасибо большое, что пригласили. Нам тоже очень приятно, что вы сегодня вместе с нами в прямом эфире. Кстати, может быть, у вас будут вопросы к Руфине, тоже можете их писать в комментарии. Постараемся их обязательно прочесть и задать. Первый вопрос. Давайте первый вопрос. Как настроение, как вам в этом году форум? Ведь не первый раз уже вместе. Не первый раз, да, спасибо большое. Мы на этой гостеприимной земле Салят уже 3-й год. Нам безумно приятно. Это очень дружественная атмосфера, максимальное количество позитива, столько энергии, наверное. Мне кажется, дети в условиях пандемии давно не получали. И Да. мы сейчас восполняем вот эту вот всю их энергию, которая у них была вот такая в удержанном состоянии очень. Нет, энергия действительно была мощная. Я даже вот вспоминаю вчерашнее мероприятие. Да. Это первый день. Да. И я вот повторюсь, дети приезжают в первый раз. Они не готовятся. Там у нас есть форумы, когда дети готовятся, приезжают. Но было ощущение, что они неделю жили в Они каком-то уже лагере. знакомы. Да, они, знакомые. да, уже Они давно друзья, дружат. подготовили Да. миллион кричалок, песен, пришли и подготовились. И просто, ну, атмосфера была просто замечательная. Да, Кстати, как раз согласна показывали полностью. вот видео со вчерашнего мероприятия. Было круто. Давайте сейчас, наверное, поговорим про программу Leaders Billiard Forum, что входит в программу от российского движения школьников. Может быть, расскажете, может быть, какие-то изменения есть, что-то вот хочется Каждый рассказать. год, да, мы стараемся немножко дополнять программу, потому что все-таки это образовательная часть, стараемся учитывать новые флагманские проекты, а в этом году это классные встречи, то есть мы вот уже очень активно проводим на вашей территории наши классные встречи, приглашаем как вас, так и, в принципе, всех спикеров, которые у нас есть, общаемся. Был очень интересный образовательный модуль по всероссийскому проекту «Лига вожатых». То есть это такой достаточно Он интересный. уже сегодня стартовал, начался. Он или- уже стартовал Давно? еще в начале лета. Он да. здесь продолжается? Он здесь продолжается, да. До 15 августа мы можем подать заявки на участие в данном проекте. Проект флагманский, национальный, достаточно интересный для вожатых, для помощников вожатых, ну и для всех ребят, кто заинтересован в возрасте от 16 до 18 лет. Не знаю, может что-то еще, что вот на этом форуме проводится. И вот лично для вас вы тоже приглашаете своих спикеров, и у вас есть также свои мероприятия. Что Ну, вот вам вот ближе всего? Да, хочется конкретно? отметить такую ежегодную, наверное, историю, которую мы, не побоюсь так сказать, наверное, придумали сами, да, это мастер-классы «Дети детям», когда у нас наши дети, это активисты Российского движения школьников, рассказывают другим детям, новым, с которыми еще не знакомы, о наших проектах на языке детей. То есть это достаточно новый формат, и ребенок сразу понимает, когда ему объясняет ребенок. Потому что, сами понимаете, взрослые немножко, мы иногда где-то можем что-то преувеличить, сказать каким-то сложным языком. У детей может этого быть, нет, да, мы да, уже- дети достаточно активно просто рассказывают, и мы понимаем, какая у нас потом идет вовлеченность большая именно новых детей. Нет, это прекрасный формат. И отдельно там спасибо вашим всем ребятам во время танца даже, да, РДШ, Да. который здесь знают все. Его, не знаю, с первого раза запоминаешь, тоже выходят на сцену дети, танцуют, и дети повторяют. Мне кажется, Но мы мне кажется, надеемся, это очень как круто. флешмобы Салята, так и флешмобы РДШ у нас зайдут уже не только вот в рамках нашей смены, но и, возможно, хотя бы там на соседние смены тоже. Да, почему бы и нет? Просто по попробуем. инерции все будут Да. дальше танцевать. Ну, действительно, я называл один из самых танцевальных, наверное, форумов, потому что и форумский танец есть, и РДШ, и сегодня с утра на зарядке еще один танец начали учить. Да, Новая песня, очень классная, кстати, мне понравилась. Спасибо. Теперь, наверное, уже касательно не форума, а программы в целом РДШ, вот какие мероприятия, проекты ждут активистов именно Татарстана В новом в учебном ближайшее время, в новом учебном году. Ну, да. я уже это озвучила, да, это всероссийский проект «Классные встречи», он идет на протяжении года, вне зависимости от сезонов и учебных особенностей. Это проект, который направлен на встречу с интересными гостями, либо в формате онлайн, вот в условиях пандемии мы перешли на такой формат, Да, достаточно интересно для того, чтобы дети могли, вне зависимости от того, где они находятся, пообщаться с интересным спикером, там, да, с гостем, с которым они давно хотели пообщаться. Это Лига вожатых, это всероссийский проект РДШ «Территория самоуправления». Далее, что у нас? Такой, наверное, краеведческий проект «Это я познаю Россию».
такой тоже интересный, масштабный проект. Ну и, в принципе, мы стараемся и на территории Республики Татарстан, да, помимо всероссийских проектов, реализовывать что-то свое, поэтому у нас есть республиканский конкурс СОК, это «Стань одной командой». Это республиканский этап как раз-таки РДШ территории самоуправления. То есть мы здесь смотрим, на что способны ребята, какие у них проекты, какие у них мастер-классы, самопрезентации, для того, чтобы они уже достойно выступили на России. Прекрасно, прекрасно. Я думаю, подробную информацию может, да, найти, Можно, наверное, конечно. в соцсетях у ваших. нас есть очень активная группа ВКонтакте, то есть она официальная, так и называется, Российское движение школьников Республики Татарстан. Активный Инстаграм, то же самое, да, РДШ РТ. Мы всех призываем, пожалуйста, подписывайтесь, смотрите новости, там достаточно интересно, особенно сейчас, да, как очень это модно, популярно, большой контент, интересный, разный, и мы учитываем мнение всех ребят, то есть если кому-то что-то хочется добавить, мы обязательно прислушиваемся и берем что-то новое. Прекрасно. Обязательно подписывайтесь на все аккаунты Российского движения школьников, на все аккаунты Салят и следите за нами действительно, потому что именно сейчас, в эти дни, наверное, самая насыщенная программа проходит. Ну что ж, упомянули мы о том, что третий год уже вместе. Да. Вы тоже здесь. Почти семья уже. Да, почти семья. Поэтому мы придумали для вас тоже интерактивчик. Да, немножко отвлечемся, поиграем. Сейчас на экране мы вам покажем кадры из различных шатров форума. У нас большая территория, много шатров, они все разные, кстати, да? Многие отличаются формами, но мы вам покажем их внутри, изнутри. А вы попробуйте определить, какой это шатер. У нас есть шатры с названиями, некоторые, я не знаю, запомнили или нет, ну или можно сказать, это вот тот самый, который самый большой или тот самый, вот, в котором полупрозрачный и так далее. Так тоже засчитывается. Все хорошо. Давайте попробуем поиграем. Сейчас у нас на экране будут появляться шатры. Если кто-то знает, в комментариях тоже пишите, те, кто были на форуме. Самый большой шатер, это круто. Это Курултай, вот, отлично, вы название запомнили. Ответ правильный. Это Курултай, самый большой, самый вместительный шатер, в котором у нас, если что, проходит мероприятие. Самый любимый шатер, мне кажется. Да, у нас программа да? там тоже, Конечно. в основном там проходит. Это такое вместительное место. Прекрасно. Следующий шатер, вот не знаю. Это сфера, да? Это Но сфера. у него есть название. Так. Это нет, сфера это тоже Да? считаем за Засчитано? название, да, и это бишнищий шатер. Ну, пятый я почти он. угадала. Да, ну сфера, вы угадали, совершенно верно. Окей, двигаемся дальше. Следующий шатер. И вот так вот. Вот тут Так, вот здесь вот немножко посложнее. полочки есть. Полочки красиво. Девочка сидит, читает Девочка книгу. книжку Там читает. зелень растет. Зелень, я вот что-то такое припоминаю. Это где-то посередине, по-моему, такой шатер находится, да, у нас? Где-то посередине, где-то недалеко от сферы. Ага. Так, 7-й шатер, похоже, да? Давайте проверим, 7-й ли это как-то шатер. нет, Может, да? вы были близки, может, нет. Он Ну, называется эко. Всё Эко-шатер. проще, Да, да? у нас там есть проект «Общественный огород». Мы В общем, были просто буквально вчера, да, с заместителем министра образования Алсуму Нибна Садулиной, и как раз с внешней стороны, и она отметила, насколько это уникально, насколько Да. это необычно, иметь вот на территории лагеря такой вот именно эко-уголок. да, я думаю, очень актуальная тема вот на данное время. Да, и то, что у конечно. нас это освещается, это прекрасно. У нас есть еще или все? Есть еще. Есть еще. Окей. А вот эти зеркала, это с подвохом, может быть. Но это хорошая такая подсказка, что в этом Хорошая шатре есть зеркало. Подсказка. Ну, одежда похожа на Салят Стор, Да, конечно. совершенно верно. Это шатер Салят Стор. Он с каждым годом у нас все больше. Всё больше. Да, Я если помните, заметила, такой что был вагончик. Вагончик. А в Да. этом году очень красиво, ярко, привлекательно и видно издалека. Да, я думаю, и Это прям продажи очень повышаются, здорово. когда есть такой шатер. Окей, ну что, вот это это- руководитель проекта, не будем называть, но вы видите название проекта на экране, находится... Салят Лайф. Это шатер Салят Лайф, совершенно верно. Мы сейчас вот в этом шатре находимся, кстати, если кто вот не понимает, кажется, что студия, она действительно очень классная, но мы находимся в поле, мы находимся внутри вот этого шатра. Но в очень который комфортном шатре. В очень комфортном шатре, совершенно верно. Ну что, если у нас еще нет, всё, вы справились Спасибо. практически со всем. Эко-шатер мы тоже, я думаю, можно засчитывать. Спасибо большое, что были с нами сегодня в прямом эфире. Желаем нам продолжения классного форума. Спасибо огромное, да, плодотворного нам завершения форума, еще больше положительных эмоций, и обязательно смотрите наши прямые эфиры Салят Лайф. Обязательно. Большое спасибо. Руфина Раззакова была сегодня вместе с нами в прямом эфире.
Ну что, мы продолжаем. Дуслар, без давам итәбез. Монда комментарийлар бик күп. Мин исегезгә төшерәм. Без футболка уйнатабыз Сәләт Стордан. Без сез үзегез күрдегез Сәләт Сторны. Аның эчендә күп кенә футболкалар, толстовкалар һәм бер футболканы без уйнатабыз. Иң шәп, иң креатив комментарий өчен. Шуңа күрә активрак комментарийларыгызны языгыз. Ә без дәвам итәбез. Әлегә бүген кич белән безнең булачак кичке чара ул да булса интеллектуаль турнир. Ул бүген квиз форматында үтә. Ул һәр форумны аның форматлары үзгәрә. Һәм инде хәзер мин сүзне тапшырам Анна Шарафиевга. Ул интеллектуаль турнирларның җитәкчесе. Безнең булачак рубрика Абау сорау. У нас есть пара к тебе интеллектуальных вопросов в честь сегодняшнего вечернего мероприятия. Итак, как ты думаешь, кому принадлежит высказывание «Середина находится справа от лева»? Это Бузова или Ангела Меркель? Бузова. Правильный ответ — Ангела Меркель. Серьезно? Как ты думаешь, правда это или нет? Уникальные отпечатки пальцев имеют кроме людей еще и коалы. Да. Как ты думаешь, сколько ножек у сороконожек? 80. Ну, ты попал в диапазон, на самом деле, от 30 до 100. Ну как это так? Как ты думаешь, сколько зубов у пиявки? Ну, на скидку можно назвать диапазон. 16-15, наверное. 16-15. Я тебя, наверное, сейчас удивлю, сказав, что у пиявки 270 зубов. Ты что, с ума сошел? Кто придумал логотип Чупа-Чупса? Я думаю, у него будет фамилия Чупс. И давайте все вместе. Дали? Сальвадор Дали? Где была придумана гавайская пицца? Эта страна находится недалеко от Америки. В Челнах. Скажи, пожалуйста, что делает заклинание Репара из серии книг Гарри Поттера? Левиоса — это когда поднимается вверх. Репар — это когда чинятся очки. Правильно! Как вы думаете, какая была первая покупка, сделанная на биткоины? Самолет. А надо как отвечать? Как думаешь? Как думаю, на биткоины. Деньги. С биткоина деньги купили, доллары. Золото. Так, я подскажу, это было что-то съедобное. Что, мясо, что ли? Шаурма. Пиццу. Это правильный ответ. А доказать сможешь? Молодец, Сегодня на главной сцене Сәләт Лидер Билер Форум. Вечернее мероприятие, интеллектуальный турнир. До встречи в 8 часов. Абау сорау рубрикасын без карап киттек. Аня апага бик зур рәхмәт. Вот так вот мы узнали, что первая покупка сделана на биткоины. Парни долго думали, что ответить, но все-таки ответили. Я думал, кстати, они ответят Костабургер, может быть, но правильный ответ — пицца. Вот так вот Аня Апа сегодня уже начала готовить всех детей и айдаманов к вечернему мероприятию, к интеллектуальному турниру. Димәк, хөрмәтле дуслар, исегезгә төшерәм, Сәләт Лайф, без Сәләтне күрсәтәбез, һәм инде безнең турыдан-туры эфир әлегә бара. Без көтәбез сезнең лайкларны, без көтәбез сезнең комментарийларны, чөнки без бар YouTube'та, ВКонтактеда һәм Instagram'да әлегә сез туры эфирны карыйсыз. Яңадан әйтеп китәбез, Биләр җирлегендән, Лидерс Биләр форумнан, 4нче форумнан сезгә зур кайнар сәлам. Һәм инде берничә комментарий. РДШ, спасибо вам, спасибо, Руфина Апа. Я надеюсь, что Руфина Апа уже услышит, когда будет смотреть это на Ютубе. Действительно, спасибо. 3-й год подряд мы уже вместе с российским движением школьников этот прекрасный форум проводим. Менә шундый тәкъдим бар. Менә монда Сәләт Лайф командасы монда. Сезне тыңлыйлар хәзер. Сезгә эфирга рекламная пауза кирәк. Һәр эфирдан китеп торып булмый. Минемчә бу бит шәп. Без бит ярты сәгать, 40 минут, 50 минут кайвакыт безнең туры эфирлар бара. Рәхәтләнеп сез шул туры эфирларны карый аласыз һәм карыйсыз. Шуңа сезгә бик зур рәхмәт. Тимирхан абый монда смайликлар җибәрә. Ул монда утыра. Тимирхан сәлам. Моннан да сәлам җибәрә. Моннан да сәлам җибәрә. Мемы из 2015 года подсказывают, да, немножко вспомнили мы 2015. Эфирыгыз шәп. Сәләтләргә зур сәлам. Сезгә дә кемнәр безне карый, безнең яраткан тамашачылар, сезгә дә зур кайнар сәлам. Без дәвам итәбез һәм
хәзер безнең яңа сәхифә, яңа рубрика булачак. Һәм инде аның алып баручысы белән сез таныш. Ул кичә туры эфирда булды. Ул да булса Буладабай Самарханов. Һәм рубриканың исеме Сәлкеш versus Әйдаман. Карыйбыз. Исәнмесез, кадерле дуслар. Без сезне яңа уенда сәламлыйбыз. Һәм бу уен Әйдаман versus Сәлкеш. Һәм аңлаганыгызча, бу Әйдаман versus Сәлкеш уены булгач, монда биредә Әйдаман һәм Сәлкеш. Әйдәгез алар белән танышык. Әйдаман, сезгә сүз. Барыгызга да сәлам, минем исемем Алсопа, мин Сәләт Раушан һәм Сәләт тел аланнарның Әйдаманы. Рәхмәт Алсопа һәм Сәлкеш. Әйдә синең белән дә танышып үтик. Сәлам дуслар, минем исемем Камил. Мин Аспарух аланнан. Аспарух, сәлам Аспарух аланы. Һәм без башларга әзер. Безнең бүген 2 раунд булачак. Һәм беренче раунд ул чувство времени, ягъни вакытны сизү. Дуслар, biz Әйдаман белән Сәлкешкә вакыт бирәчәкбез. Бу ничәнче форум әле безнең? 4-нче форум. Дүртенче форум. Вакыт бик тиз үтә. 4-нче форум, дуслар, шуңа күрә беренче итеп без 4 секунд бирәбез. Һәм сез үзегездә 4 секунд саныйсыз да һәм кнопкага басырга тиеш буласыз. Кем дөресрәк, шул җиңәчәк. Сул якта безнең Сәлкеш, ягъни Камил, һәм уң якта безнең Әйдаман, ягъни Алсопа. Сез әзерме? Әзер. Әдәгез 4 секунд, киттек. Камил басты, Алсопа басты. Әдәгез карап үтик. Эш бөтен. Ого! Алсопа якынрак булды. Син әзгенә минемчә ашыктың, ләкин Алсопа 4,14. Бик якын булды бу. Хәзер киләсе раунд улда булса 8 секунд, чөнки Сәләт 8 таҗлы йолдыз, үзегез аңлыйсыз. Сез әзерме, дуслар? Әзер. Әйдәгез киттек. Кем беренче булып басыр микән? 8 секунд. Кем 8 секундны саный белә? Белмим кем булыр микән. Һәм һаман басучылар юк. Опана. Беренче булды Алсопа. Әйдәгез карап үтик. 9 секунд. Ләкин Камилдә 9,53 секунд. Нигә сез шулай озак көттегез, дуслар? 1 секунд. Авыр башта шутларга. Башта шутларга авырмы? Авырдыр шул. 1 секунд хата булып китте монда. Ярар, әйдәгез хәзер бүген ничәнче число әле безнең? Бүген 28-нче. Шуңа күрә, әйдәгез дуслар, 28 секунд бирик сезгә. Бу бик авыр булачак. Сез әзерме, дуслар? Әзер. Әзер. Әйдәгез киттек. Киттек. Минемчә 28 секундны ничектер җиңелрәктер. Мәсәлән, 4 секундмы, 8 секундмы санарга. Ләкин белмим, монда шанслар бик тә тигез. Ләкин Сәлкешәр алар кайвакыт сынга кала, Әйдаманнар бик пунктуаль булачак шуңа күрә. Минемчә Алсопа җиңәргә тиеш. Белмим, карарбыз. Камил да монда студияга беренче булып килде, шуңа күрә бәлки ул да 28 секундны шутлай алар. Алсопа беренче булып басты. Камил һаман көтә. Һәм Камилла басайдагыз карап алыйк нәтиҗәләргә. Карагыз, дуслар, Алсопага 27,97. Алсопа, ник син 0,03 секунд көтмәдең тагын? Мин Сәлкеш җиңерде билаганым, шуңа күрә көткәнем. Әзгенә көттең. Син Камилгә шанс бирдең. Камил, син үзеңнең Мин баскачта ул басырды билаганым. Син үзеңнең 0,03 секундыңны шундый шансны син кулланмадың. Ярар, теге җырда җалган шикелле бас Сәлкеш кнопкага, син басмасаң Алсопа басар. Хәзер, дуслар, тагын бер раунд. Ул да булса, экраннарга игътибар, сез күрәчәксез. Ник мин карыйм монда, бу бит буш. Һәм безнең киләсе раунд ул да булса мультфильм геройлары. Ягъни, шулай ук экранда язылачак геройның исеме. Карлсондыр, яки Джерри, яки әләкем булсын. Һәм аларның фотолары була бер-бер атлы. Һәм сез шул геройны күргәч, кнопкага басырга тиеш булачаксыз. Сезгә аңлашылдымы? Аңлашылды. Әйдәгез, дуслар, җыелыгыз һәм киттек. Матроскин, кем сол Матроскин? Ул теге матрос киемен киюче түгелдер инде. Кем Матроскин? Матроскин ул PC, дөрес, Камил. Менә монда Биләр форумда йөрүче PC түгел, ул Простоквашиндагы PC.
Әгәр карап үтик киләсе геройга Диснейдан Винни Пух, дуслар диккәт белән карагыз, ул Диснейдан Союз мультфильмдагы Винни Пух түгел. Кем басты беренче булып? Камил басты. Сары төс янда дуслар күргәнегезчә һәм счет 2-0. Камил алга чыга. Алсапа әйдә. Син инде әле кашан мультикка карамассыңдыр. Сиңа бит инде 47, ләкин бу раундта җиңәргә кирәк. Һәм киләсе герой. Тагын бер тапкыр Диснейдан Винни Пух, сиңа тагын бер шанс. Һәм бу юлы Алсапа икенче тапкырдан кереп 1 балл үзенә яулады. Дөрес. Камил югалып калды бугай. Дональд Дак. Дак кем ул дуслар? Дак ул инглиз теленнән? Мультфильмлардан. Дисней мультфильм. Дак ничек тәрҗемә итә инглиз теленнән? Гусь. Юк инде, нинди гусь булса. Дак ул кем дуслар, сез беләсезме? Үрдәк. Үрдәк, әлбәттә, гусь түгел, үрдәк. Дөрес, ягъни русча әйтсәк, утка. 3-1. Безнең счет 3-1. Камил алда. Леопольд песи. Бездә инде тагын бер песи. Баштан матрос килде дә, хәзер Леопольд. Леопольдның иң таңлы фразасын беләсеңме Алсапа? Оныттым. Балалар, Дус яшәгез. дус яшәк. Бу бик яхшы совет минемчә. Әйдәгез дуслар, чынлап та дус яшәк. Һәм счет 3-2. Хәзер менә Союз мультфильмнан Винни Пух. Каясың ул, нәк үзе счет 4-2 дуслар, безнең 4нче форум булгач, без 4 балга кадәр уйнадык. Дөрес бит? Дөрес. Һәм 4-2 счеты белән Камил җиңү яулый. Афәрин. Рәхмәт бирү. Ягъни дуслар, Алсапа, Камил, сезгә монда килүегез өчен бик зур рәхмәт. Әгәр сезнең бәлки берәр сүзегез бардыр сәл кешеләргә, безнең караучы әйдәманнарга, абый апаларга. Синең сүзең бармы? Бик зур рәхмәт катнашкан өчен. Бу минем беренче килгән сәләт лагеренә, беренче мәртәбә киләм. Һәм инде рәхмәт организациягә, айдаманнарга. Барысына рәхмәт дип әйтә Камил. Бик зур рәхмәт сиңа да, Камил, килгән өчен һәм Алсапа. Мине чакыруыгызга барыгызга да рәхмәт. Сәләтне яратыгыз. Сәләттә булыгыз, дуслар. Сәләттә булыгыз, минемчә тагын бер бик яхшы совет. Һәм шулай итеп, дуслар, безнең уеныбыз тәмам, һәм сүз кире студияга. Рәхмәт. Сәлкеш versus әйдәман. Менә шундый яңа рубрика бездә булды. Булат абыйга бик зур рәхмәт ул рубриканы үткәргән өчен. Димәк, инде сез нәтиҗәне күрдегез. 1 балл җыйды әйдәман, 1 балл җыйды Сәлкеш. Нәтиҗә 1-1. Дуслык җиңде, чөнки сәләттә лидерс биләр форумда безнең һәр вакытта дуслык җиңә. Афәрин, бик зур рәхмәт. Иртәгә әйтеп китәм, тагын сез бу рубрикасны күрәчәксез. Башка уеннар булачак. Шуңа күрә бездә язалар безгә, менә шәп рубрика диләр. Миңа да бу яңа рубрика бик тә ошый. Хөрмәтле дуслар, тамашачылар, сезгә комментарийларыгыз өчен зур рәхмәт. Әз генә укып китәм аларны. Исәнмесез? Минем ике сеңлем Динара һәм Аделина, энем Булат хәзерге вакытта сәләттә. Алар беренче тапкыр, аларга бик ошый. Көннең үткәнен дә сизмибез диләр. Телефоннан сөйләшергә дә вакыт юк диләр. Чыннан да шулай. Монда безнең программабыз бик шәп, бик тыгыз. Укыту программасы бара, спорт чаралары бара, кич белән кичке чаралар бара. Чыннан да вакытлары юктыр, ләкин ышанып калабыз, берәр SMS-ка, WhatsApp-та хәбәр җибәрәләр дип уйлыйбыз. Димәк, рубрика бик кызык, анысы бик шәп. Сездә бочка өстәл урынына бик креатив. Чыннан да Сәләт Лайф ул бик креатив. Менә безнең монда өстәл түгел, шундый общий планда сез күрерсез, монда безнең бочка. Һәм инде хөрмәтле тамашачылар, Сәләт Лайф тамашачылары, хәзергә безнең булачак сәләтле сәлкешләр биредә, ул да булса Арина Ханова һәм Диләрә Фәррахова. Хәзер беренче мизгелдән сез аларны күрерсез экраннарыгызда. Кызлар, сәлам, исәнмесез? Исәнмесез? Ничек хәлләрегез? Әйбәт, үзегезнеке ничек? Рәхмәт, миндә сорадылар. Вау, минеке дә шәп, мин монда вообще кайф, монда ләззәтләнәм. Бу студияда рәхмәт сезгә килгәнегез өчен. Сез үзегез кайсы аланнардан? Без
Илкам аланынан. Илкам каналынан, өзегіз қойсы яқлардан, Қозаннан мы? Икебез дә Бавлинский районнан. Бавлинский районнан. Қойсы ауыл мол, қойсы? Үзе Бауладан. Бауладан шәһәрдән. Бауладан, шәһәрдән. Ярый, бик шәп. Демәк, инде сез иҗат итәсез, хәзер сездән булачак җыр. Нинди җыр булачак? Яшьлегем чишмәләре. Вау, яшьлегем чишмәләре. Хәзер минемчә сез җырлаячаксыз һәм барлык безнең туры эфирне караучы әти-әниләр, әби-бабайлар, сәлкешләр, айдаманнар сезнең белән бергә кушылып җырлыйлар. Рәхәтләнеп тыңлыйбыз сезне. Eli bakşasın yıgrıp çıgam Kim olana kurenmi hiç Yaşligim şişmeleri Yürekte halkımın narında Avulda garbun tillerinde Kalır ulu yugalma şişmeler Simbol tahir Bulam zühren İkevleşip üter bizden şişmelerin gündüz hem kiş Yaşligim şişmeleri Yürekte halkımın narında Avulda garbun tillerinde Kalır ulu yugalma şişmeler Su yollarım izge düşer Hazır indi bizning ular Goşik bulup mo'lana kiş Yaşligim şişmeleri Yürekte halkımın narında Avulda garmon tillerinde Kalır ulu yugalma şişmeler Yaşligim şişmeleri Yürekte halkımın narında Avulda garmon tillerinde Kalır ulu yugalma şişmeler Kalır ulu yugalma şişmeler Рәхмәт. Баулы кызлары, Илкам хан аланы сәлкешләре Арина Ханова һәм Диләрә Фаррахова. Кемнәр хәзер менә мониторлар янында, идек әле алкышлап алыйк, әле телефоннар янында кемнәр утыра, без сезне ничек тә булса ишетербез. Рәхмәт, рәхмәт кызларга. Һәм инде рәхмәт сезгә, хөрмәтле тамашачылар. Мин сезгә исегезгә төшереп китәм. Иң креатив комментарий өчен, бүгенге язган комментарийлар өчен иртәгә менә без бу шәп Сәләт Стордан футболканы уйнатабыз. Шуңа күрә иртәгәге эфирда карагыз. 18:30 көн сайын без чыгабыз туры эфирга. Шулай итеп, Leaders Bilar Forum безнең икенче көн әлегә уза, әлегә безнең кичке чара, интеллектуаль турнир булачак. Без инде сезгә әлбәттә Bilar Forumны күрсәтәбез. Бик зур рәхмәт сезгә, хөрмәтле тамашачылар. Сәләт Live. Без сәләтне күрсәтәбез. Иртәгә күрешербез. Бу җәйдә сезгә тагын да якынрак булырга телибез. Һәр көнне бергә онлайн форум яңалыклары, яхшы кәеф һәм шиксез сәләт дөньясы. Bilar Forumның һәр көнендә 1 сәгатьлек турыдан-туры эфир. Сәләт Live. Без сәләтне күрсәтәбез.